Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина Алгатаба койбір темалар турында кыскача. Шешу вакыты җитә, Тукай районы игенчеләре язга кыр эшләренә керештеләр. Шатлыклы вакыйга Чаллыда хәрби хезмәткәр гаиләсендә кыз бала туды. Пенсионерлар турында кайгыртып, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре идарәче компанияләр белән берлектә автоном янгын хәбәрчеләрен урнаштыруны дәвам итә. Профилактик эш бөтен шәһәр буйлап алып барыла. 84 яшьлек Мөршидә Тохватуллина фатирында бер юлы 3 датчик урнаштырганнар. Ул үзе идарәче компанияга гариза биргән. Тулырак алдагы минутларда. Кот меня разбудил. Кот разбудил, но я его не спасла. Он меня спас, он меня не спасла. Янгынның нәрсә икәнен 84 яшьлек Мөршидә Тохватуллина ишетеп кенә белми. 2023 елда аның фатирында суыткыч яна башлый. Мәче ярдәмендә котылып кала алдым дип искә ала Чаллылы. Янгыннан соң фатирда ремонт ясаганнар һәм пенсионер идарәче компанияга янгын хәбәрчесе урнаштыруны сорап мөрәҗәгать иткән. Срабатывает на дым. То есть при попадании дыма он начинает издавать звук. Төтен эләккән очракта янгын хәбәрчесе кеше тавыш чыгара, аны ишетме мөмкин түгел диләр гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре. Прибор автоном режимда эшли, батареяларны вакытында алыштырырга гына кирәк. Профилактик чара барышында Мөршидә Тохватуллина фатирында 3 янгын хәбәрчесе урнаштырылды. Шулай ук аңа куркынычсызлык чаралары турында искә төшерделәр һәм белешмәлекләр тапшырдылар. Электроприборы не оставляли в розетках, чтобы пожарная безопасность соблюдалась. Исегезгә төшерәм, янгын хәбәрчеләрен урнаштыру бушлай башкарыла. Район администрациясе биргән исемлек нигезендә кагыйдә буларак аңа күп балалы гаиләләр һәм халыкның социаль яктан якланмаган төркемнәре керә. Издается громкий пронзительный звук, который слышен сквозь сон, даже слышен соседям, и помогает вовремя проснуться, эвакуироваться из квартиры или из жилого дома. Установка данных автономных дымовых пожарных извещателей сейчас на законодательном уровне. Есть список семей, которые требуется устанавливать аналогичные датчики. Это обычно неблагополучные семьи, многодетные семьи и пожилые одинокие люди. Каждый год аналогичные датчики мы устанавливаем. Каким образом? Исполком нам выдает списки по нашим домам, по этим квартирам данным. И количество датчиков отсюда определяется. На каждую квартиру примерно точно так же по 3-2 штуки эти датчики устанавливаются. Мы сами не устанавливаем, устанавливают соответствующие службы пожарной охраны. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы статистикасы буенча бүгенге көндә автоном төтенле янгын хәбәрчесе янгыннарда кешеләрнең һәлак булуларын кисәтүнең иң нәтиҗәле чараларының берсе. Прибор ут чыгуның иртә стадиясында төтенгә реакция ясый, димәк бинадан вакытында чыгып китәргә мөмкин булачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шешу вакыты җитә, Тукай районы игенчеләре язгы кыр эшләренә керештеләр. Башкарма комитет җитәкчесе Камил Нәҗмиев Сәйдәш исемендәге авыл хуҗалыгы оешмасында булды. Бирдә шешу кампаниясын 4000 гектар майданда уздырырга планлаштыралар. Әзерлекнең ничек баруы турында киләсе минутларда сөйләрбез. Сәйдәш исемендәге авыл хуҗалыгы оешмасында язгы шәшу эшләренә әзер булуларын хәбәр иттеләр. Ашламалар сатып алынган, техника ремонтланган. Шәшүгә әзерлеккә килгәндә инде безнең хуҗалыкның 6150 гектар җире бар. Шуларның 800 гектарына көзге культуралар шәшелгән, 1000 гектарына якын күп еллык үләннәр. Менә шул калган 4000 артык гектарга безнең инде язгы культуралар шәшу планлаштырылган. Тулай булганда бөтен Тукай районында да язгы кыр эшләренә керешәләр. Һава торышы инде яхшы дип билгеләделәр башкарма комитет хезмәткәрләре. Безнең инде район буенча инде 10600 гектарда көзге культураларны подкормитләргә кирәк. Бүгенге көндә инде безнең ачыла башлаган басуларыбыз бар. Ул Нижнекамский шәһәр яклары инде. Быел Тукай районында 60 000 гектарга якын кырлар шәшеләчәк. Ягулык материалларына килгәндә инде 2000-гә якын тонна ягулык материалы кирәк. Аның белән бүген инде хуҗалыклар эшлиләр, алалар. Менә шушы цифрларны карап, хуҗалыкларыбыз бүгенге көндә язгы шәшүгә әзерлекне
бүтін яқтан да килдік. Техника яғынан да, ең төбі енді мына кішілер яғынан һәм біздің трактористларыбыз яғынан барлық трактористлар белән комплектовация итеп беттек. 35 мең гектарда бер төкле культуралар чәчеләчәк, 161 гектарга якыны бәрәңге өчен биреләчәк, 20 гектарда башка яшелчәләр үсәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шатлыклы вакыйга Чалда хәрби хезмәткәр гаиләсендә кыз бала якты дөньяга килде. Сабыйга Эвелина дип исем куштылар. Бала тудыру йортыннан чыгару тантанасында яшәти әнинең барлык туганнары һәм якыннары бар иде. Сугырчы үзе дә бу тантаналы мизгелләрне күрә алды. Ул кыска вакытлы ялда. Ватанны саклаучы гаиләсенең шатлыгын безнең төшерү төркемендә бүлеште. А сейчас с большим трепетом и волнением мы приглашаем в зал счастливую маму и долгожданную малышку. Бәхетле әни һәм көтелгән кычыкны Тимур каршы алды. Ул тантаналы чарада катнаша алды. Эвелинаны беренче тапкыр кулларына алды. Әти кеше үз хис-кичерешләре белән уртаклашты. Радость, счастье. И все самое такое прекрасное чувство. Волнений нет. Очень долго ждал. У кого еще нету этих детей, советую. Эвелинаның ике апасы бар. Каролина сүзләренчә, ул сеңлесе тууга бик шат. Балаларның гаиләсе өчен бәхетле вакыйга. Нас трое в семье. Маме я буду помогать, смотреть за сестренкой. Вот, все буду делать. Ну, волнения такие немножко есть. Бу көнне хәрби хезмәткәр гаиләсенең башка якыннары да дулкынлану кичерә. Алар белдергәнчә, Эвелинаны тәрбияләүдә алар да катнашачак. Сөйінішлі хабар, малай да қайтты міне, отпускаға, онығыбыз да болды. Бігейбет. Бізге де келелер инде, онлар әлмәтке де, бізде де қонақ болалар. Ватанны саклаучының гаиләсен котларга Чаллы мэры урынбасары Ирина Сагыйдуллина да килде. Позвольте мне от имени мэра города Наиля Гамбаровича Магдеева вручить вам 100 тысяч рублей. Только в Набережных Челнах такая у нас мера поддержки есть благодаря инициативе нашего мэра. Республикадан яшәти әни яңа туган сабый өчен комплект алды. Анда балага беренче вакытта кирәкле барлык әйбер бар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Ифтар вакытлары сәхифәсенең иганәчесе флебология медицина үзәге җаваплылыгы шикле җәмгыять. Варикоз, проблемы с венами, сосуды на лице, купероз. Медицинский центр флебологии поможет. Большой штат сосудистых хирургов, проктолог, невролог, специалист по диабетической стопе, ультразвуковая диагностика. Здоровые сосуды – наша забота. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан айының 26-нчы көне сәхәр ашау төнге 3 сәгать 6 минутта тәмамланырга тиеш ифтар яисә уза ачу вакыты 17 сәгать 57 минутка туры килә. Рамазан айының соңгы 10 көнендә ураза тоту тәмуг утыннан котылуга сәбәпче булыр дилә хадистә. Моннан тыш 10 көнлектә 1000 айдан да хәерлерәк булган Кадир кичәсе яшерелә. Рамазанның соңгы көннәрен мөселманнар гыйбадәттә Коръән укып уздырырга тырыша. Тоткан уразаларыбыз изге гамәлләребезне Аллаһы Тәгалә кабуллардан кылса иде. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Отдых на Каме в любое время года, на природе, с полным комфортом. Уютные домики со всеми удобствами. Это глэмпинг, это Ижминводы. Татарстан, Менделеевский район, село Ижовка, санаторий Шифаласу, Ижминводы. Картофель 83,90 за килограмм. Это победа! Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королева лососевых рыб, красная икра, царская рыба. Все от производителя. С 24 по 29 марта. ТЦ Грин, остановка Глобус.